Гомернең дә кышы җитә икән. Карлар явып, чәчләр агара, хәтер китә, күзләр күрми башлый, аерылмый хәтта ак-кара. Тик кышларга бер керәсе килми. Кайтасы килә язларга, күңел тели тормыш китабына берничә сүз өстәп язарга. Кыш җиткәнгә ышанасы килми. Кичәгенә әле яз иде. Әмма Аллаһ яшәү вакытыңны фәрештәгә күптән яз диде. Ләкин кеше үз-үзенә әйтә: кыш җитмәде әле, көз генә. Нигә соң ул картайганын күрми, көн саен карап та көзгегә? Кулларының көче кимеп бара. Бил авырта, сызлый тезләре. Мондый хәлдә нинди дөнья куу, тәүбәнне кыл тизрәк тезләнеп. Йөзләрендә җыерчыклар баскан, авызында коела тешләре. Намазга бас дисәң, иртәгә ди. Бетми һаман дөнья эшләре. Бүген кеше үлмәсмен дип уйлый. Яшәргә ул һәр чак ашкына. Иң кызыгы мәчеткә дә бара, кайгы төшсә генә башына. Халкыбыз да мин мөселман диеп ярым айны элә муенга. Дингә килү, намаз уку бүген әйләнде бер гади уенга. Мин мөселман дигән апаларның күкрәк ачык, кыска итәкләр. Онытмагыз, һәрбер гынах безне кыямәттә кулдан җитәкләр. Яшьләре дә, картлары да бүген телен тыймый, алдый, сүгенә. Күкрәк киреп мин мөселман дию кеше өчен хәзер сүз генә. Мин ышанам, иман йөрәгемдә. Шул җитә дип әйттем ләбаса. Ни файда соң синең иманыңнан, гамәлләрең әгәр булмаса? Эй кардәшем, кичектермә берүк кайтуыңны Аллаһ юлына. Иртәгәне көтмә, бүген башла. Бу тормыш ул кыска юл гына. Бу дөньяга берүк алданма син. Бу дөньяның хакы бер тиенлек. Син уяндың, димәк, Аллаһ сиңа үзгәрергә бирде мөмкинлек. Гомереңнең салкын кышы җитеп, җаннарыңны алыр фәрештә. Тик үлгәчтән гамәл дәфтәренә язып булмас хәтта хәрефтә. Эй кардәшем, тиздән үзгәрәм дип, үз-үзеңне алдама бердә. Син исәнсең, әмма иртәгәсен уянырсың салкын кабердә.